Bütün машина йөртүчеләрдә дә карта кулында бармы? Бар. Чыгып китәбез моннан, килеп керәбез КГУда. Аннан ал ана, багажникта. КГУда бетерәбез, аңладыңызмы? Тәмамлыйбыз бу автойөришне. Ябыштыргычлар һәм буш тамгалар. Мин татарча яшим! Мин татарча яратам! Мин татарча сөйләшәм! Балмон урамында Мин татарча сөйләшәм акциясына багышланган бәйрәм Сезне көтеп калабыз. Килегез. Давайте мы вам даем словарик, чтобы вы изучили татарский язык. И были немного... Знали хотя бы татарский язык. Можете что-нибудь сказать? Нет. Һәм иртәгә сезне 26 апрельдә үтәчәк Балмон урамында Мин татарча сөйләшәм акциясына багышланган бәйрәмдә уздырылачак чарада сезне көтеп калабыз. Килегез. Рәхмәт.